Исәнмесез, эфирда парламент хәбәрләре. Республикада авылда хезмәт активлыгын арттыру буенча зона семинарлары башланды. Аларны Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин үткәрә. Мондай очрашулар узган атнада байлар сабасында һәм Кама тамагында узды. Иң яхшы тәҗрибәне үзләштерү өчен аны үз күзләрең белән күрергә кирәк. Семинарда катнашучылар шулай эшләделәр дә. Иген авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативы мөгезле эре терлекләргә азык җитештерү өчен оештырылган. Узган ел уткан грант акчасына терлек азыгы җитештерү өчен яңа җиһазлар монтажланган. Азыкны кооператив әгъзалары да шәхси хуҗалыклар да сатып ала. Сөт җитештерүне арттырганнар, ә кооператив узган ел 2 миллион сумнан артык акча эшләгән. Агробизнесның башка юнәлешләрендә дә яхшы үрнәкләр аз түгел. Шәхси ярдәмче хуҗалыкларда мал, кош ите, сөт продуктлары, ит ярым фабрикатлары, металл эшләнмәләре, агачтан сувенирлар да җитештерәләр. Барысында парламент рәисенә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрына күрсәттеләр. Барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Марат Җаббаров семинарда катнашучыларга көтүне яңартуга субсидиялар бирелүен, мини-фермалар төзүгә кулланучылар кооперативларына грант ярдәме бирелүен искәртте. Моннан дөрес файдалана белергә кирәк. Фәрит Мөхәммәтшин чыннан да мөмкинлекләр елдан-ел арта бара дип саный. Ярдәмнең ахыргы максаты азык-төлек куркынычсызлыгын тәэмин итү генә түгел, ә авыл тормышын саклау да. Нәтиҗәле очрашу, сөйләшү һәм инде мин азактан елның үзенчәлеген әйтмичә китә алмадым. Алда тора торган сайлаулар, Дәүләт Думасы депутатларын, алда тора торган халыкара саны алу, алар борчый торган мәсьәләләр. Һәм ковид мәсьәләләре ул бер кая да китмәде. Менә авылда яшәүче, эшләп ятучы, ялда булган кешеләргә бу ковидтан сакланып, моторны иттереп яшәвен дәвам итәргә дигән нәтиҗәле сөйләшү булды. Иң яхшы җирлекләр һәм аларның җитәкчеләре лаеклы бүләкләр алды. Форсаттан файдаланып, җирлек башлыклары, фермерлар һәм шәхси ярдәмче хуҗалыклар вәкилләре Саба районын якыннанрак белде. Алар җирле индустриаль паркта, спорт мәктәбендә, Сатыш авылының музей-мәдрәсәсендә булды. Хәзер Россия Дәүләт Думасында Татарстаннан сайланган депутатлар эшчәнлеге турында. Тиздән язгы сессия һәм парламентның Түбән палатасының 7нче чакырылышы эшен тәмамлый. Һәр халык сайлаучысы үз юнәлешендә, шулай ук республикада сайлаучылар белән очрашуларда актив. Бүген парламентарийлар Айрат Фәррахов, Ольга Павлова һәм Олег Морозовның кыскача төп эш юнәлешләренә тукталырбыз. 6000-нән артык сайлаучы белән очрашу, 93 закон чыгару инициативасы, комитетта дискуссиялар һәм пленар утырышларда чыгышлар. Күпчелек закон проектлары һәм төзәтмәләр кешеләр белән очрашудан соң барлыкка килде дип ассызыклады Айрат Фәррахов. В Государственной Думе, во-первых, я являюсь заместителем председателя комиссии Государственной Думы по поддержке малого и среднего предпринимательства. На этот период попала пандемия, на этот период попало серьезное ухудшение состояния в экономике, и в первую очередь она отразилась, конечно, на малом и среднем предпринимательстве. Совместно с правительством мы вели очень и очень успешную предметную работу по мерам поддержки для МСП, особенно в период локдауна. Бюджет һәм салымнар комитетында Айрат Фәррахов мәҗбүри медицина, социаль иминiyet һәм Россия пенсия фонды бюджетларын формалаштыру өчен җавап бирә. Ел сайын миллионланган гражданнарга социаль ярдәм күрсәтүгә бәйле 3 федераль закон кабул ителә. Парламентарий әзерләүдә катнашкан документларның берсе төбәкләрдә хоспис төзү өчен җир бирүгә кагыла. Законнарның социаль юнәлеше тематикасы Айрат Фәрраховның хезмәттәше Ольга Павлова эшчәнлегенә дә кагыла. Хезмәт, социаль сәясәт һәм ветераннар эшләре комитеты аша төп законнар үтә. Халыкның социаль якланмаган катламнарына ярдәм итүдән тыш, депутатлар хезмәт батырлыгы шәһәре дигән мактаулы исемне гамәлгә кую турында закон кабул итте. Очень рада, что сегодня город Казань получил такой почетный статус среди всех 21 городов трудовой доблести. Это первое. А второе, конечно, это 102-я конвенция. 40 лет не могли принять 102-ю конвенцию. 102-ю конвенцию тоже я представляла на палате. Речь идет о том, что пенсия должна соответствовать 40% утраченного заработка. Очень Международная организация труда позитивно восприняла этот закон.
Олег Морозов Татарстаннан Дәүләт Думасына сайланган иң тәҗрибәле депутат. Ул Думада инде берничә чакырылыш эшли. Иң катлаулы елларда Россия төбәкләре депутатлар төркеме җитәкчесе, 2000 елларда Дәүләт Думасы рәисенең беренче урынбасары булды. Сайлаучылар һәм Татарстан җитәкчелеге куйган бурычларны үтәүдә бу чакырылыш нәтиҗәле узган. Кайбер юнәлешләрдә билгеләнгән планнар арттырып үтәлгән. Когда я стал депутатом, была поддержана наша республиканская инициатива по механизму самообложения граждан на муниципальном уровне. То есть это инициатива, которая касается возможности граждан участвовать в финансировании тех муниципальных проектов, которые им нужны, которые они сами считают первоочередными. И государственные органы власти в лице республики доплачивают за эту инициативу гражданам данного муниципалитета. Бүгенгә менә шулар парламент хәбәрләре белән сезне киләсе атнада таныштырырбыз. Бүгенгә сау булыгыз.